Татарстан Яңғасыр каналында турыдан-тур эфирда тойоны нуктасы тапшыру. Исәнмісіз. Хайлы кеш, мұхтарам қонақлар. Олда яңғыраған фикірге қарашығызны түймелер ұшада жеткіре аласыз. Ешілге басып келеші өгізіні, қызылға басып келешіме өгізіні. Оқ бейтарафылық нейтралитет белгісі. 2 февральдан Татарстан мүсілманары диния нәзәрәте республиканың 10 мәшітінде біз татарлар деп есімленген курслар башлады. Міне, Марат абай, әлігі хабарды неше қабыл еттігіз? Әлбәтте, бұл татар халқы сөзі білен әйтсәгенде, сың болса да ұң болсын деген сөз. Чүнкі бұл енді татар тілі мәктептен шығарылып ташланғач башланды. Әлбәтте, мұны әр вақыт ішлерге керек, әр татар кішісі татар тілі үшін кірешірге тиеш, аны үйретірге, әм келечек бұғынларға тапшырып қалдырыға. Ләкен енді аның нәтижелігіне келгенде курслар ашағына, курсларда оқытырлық оқытушылар қазірлеп болмай. Біріншіден, екіншіден мәктеплерде бүгінгі күнге қадар 380 мың бала татар тілі оқиды. Мәжбүри рәвіште 10 жыл бойына, әлбәтте мұны қадар кеч бірінде курсларда да болуы мүмкін түгіл. 50-60 кіші білен 380 мен кішіні чағыштырып болмай нәтижелілеген. Шуңа көре мен курслар керек деп саным, ләкен мұның білен чекленірге, көңіліні тұнычландырыға хич ярамай. Біз әр вақыт туған тіліні мәктепте мәжбүри оқу принципларын кірту, алардан имтихан болдыру, туған тіліні білім ретіне кірту, аны ең зор білім санау принциплары үшін керешірге тиеш, чүнкі президентлар да, прокурорлар да алышынып тұрады дүнияда. Татар халқы ол мәңгілік, ол сақланып қалсын үшін мәктепте татар тілі хич шексіз оқытылырға тиеш әр балаға. Масштаблар әлбәтте басқаша, һәм мында бит курслар турында бірінші ретте сөз бара, һәм соң болса да оң болсын дедігіз сіз, деймі? Білуімше бит, Рафила ханым, әлегі курслар енді 10 жылдан артық оңышлы ішлеп келген дейді, шулай бит? Егер Россия ислам институты қысаларында әлегі курслар енді 10 жыл дауам ете, мына быйыл юбилей жылы деп айтсак та ярай. Ұйылға 2 тапқыр, ішер ай тілеген кіші келіп, әлігі курсларда өзінің білімін көтере ала, қойбір мағылметлеріні ала ала. Анда енді татар тіліне келгенде бізде 2-ге бөліп оқытыла башланғышлар, хам давам етушілер. Мәшітте бүгінгі кіндемін оқытыла тұран курслардың айырмалы боларық, бізде әлі давам етушілер де бар. Шуңа көре, шынке мәшітлерді анда фәкат башлап үйренушілергіне. Дәрісілер Қазанның қобан арты, ғойля, тынышылық, әнелер, ерді мешітлерінде қамәлмет, Яшыл Өзен, Шолы, Түбенка, Малабуға шәрләрі мешітлерінде ештірілген. Хазірет, иқтияж зұр ма? Тілеушілеріне көп мүкші үйірі башлады шықында? Алланың рәхмәті білен, шоша мүфті Хазіреті біздің қорары шыққаш, 600-ден артық кіші язылды. Әлбәтті, біз мәшет, біз мәктеп тәттігіл, әм біз ғымымен балылар білен үшлесек тә, біз оларыны әдәп, ақылыққа үйретті, біз мұнда иқтияжыны көбірек ұлылар көрсеткен, әтті мұна ешлер, еш үсмірлер, шушы 30, 40, 60, 50 ешліклер, әм Алланың рәхмәті білен үйрейлер, ұқилар, Алла тәлі оларға шушы туған тілләрін, әтті мұна шит, милет кішілері де біз де, мұна Татарстанда ешегеш татар тілін үйренік әлі деп, оларда келелер, оларда язылған. Алтыз кіші Қазан бойынша ма, бұл республика бойынша ма? Бұл республик көлем, Алланың рәхмәті білен, әм шушы 10 мәшет, 10 район, шында енді шушы 10 мәшетлерді оқыту 2-ші числадан башланды. Курслар отнасына 3 күн, оқытыла шылай бет, дүшенбі, шәршенбі, жұмға күндерінде кешкі 7-ден 9-ға қадар 2 дәріс етіп оқытыла шақ деп әйтілген еді бізге. Мұнда, мәселен, болылар да келсе, оларында шоқ түркімге кіртелер ме? Я болмаса, болылар ойры ма? Әлбәтті, әрбір мәшет шошы иқтияжға қарап, енді иқтибар етейді. Ғымымен, біз көбірек шошы ұлыларға иқтибар етейді. Кішін кеміне ол жұмғаларға келіп, жұмға бағазларын аңласан, ол дәріске келіп, дәріслерін аңласан. Хәм шошында шошы ұлылар көбірек, балылар да сұрала, балылар да келік деп, язылық деп, әті әңілер бізге шалтыратқаш, біз көбірек енді шын мәктеп мәктепте оқыталар, балалар бақшаларында оқыталар, анда сіз туған тілдері бізді оқығыз деп, аларыны кері мәктеплерге жіберіге тұрашамыз.
Білімше, мұнда шылай оқ, ислам негізлерді оқытылашақ бет, шылай бет. Міне, шушы 2 сағат ішіне крем олар, көп мүсіне, көп мүл уақыт қоралған. Хәрбір мәшет өзіншең дешін ке, бұ тәғдим етілген мүфті қазіреті біз тарафыннан, мәселен, қой бір мәшетлер, районлар, шалы, бір дәрісін ертен қойдылар, сағат 8-ге олылар келі алсын, бір дәрісіне кешке қойдылар, онда ешлер келі алсын деп. Шоңқыр әміне шушы, хәрбір шушы списықларымыз бар, ол Диния Нәзіреті сайтында, онда телефонлары да бар. Мәрежіғат етіп, бүгін де шолтыратып языла алалар, һәм олар шул һәр бер мәшетке шолтыратып, қайсы оларға яқынрақ, вақытларын білсіннер, һәм дин негізләре шушы 2 сағатқа кірген, 1 сағат татар тілі болса, 1 сағат шушы тарих, дин негізләре болашақ. Міне, әлбәтте тамашайшылардың сұрау оянырға мүмкін, кім оқытасың? Мешітте бұғаш бетінде біз бірінші ширатта хазіретлеріні көз алыйбыз, кімлер оқытасақ? Дин негізләр ойрам шәхсләр болашақ мұ? Аны қорарда да мүфті қазіреті біз аны көз алдында тұтқан, һәм шуңа күрә профессионал, шушы практик болған оқытушылар, татар тілі оқытушылары оқыта. Әйтік міне бізіні қорап отырушы ауылларда, районларда шындай тілеушілер бар екен, алар өзлерінде де шылай ашып жіберге мүмкінлер ме? Әлбетте, мүфті қазіреті біз оны эксперимент рәуіште шушы 10 мәшетіне әйткен еді, олекін қолған районлар, қолған мәшетлер, хәтті мәшет болмағанда орынлар шушы изгі ішке көршілса, менімше ғынақы болмаз, сауабы ғына болашақ. Бұл бұшылай ма? Бұшылай. Нәбет, бәлкі бүгіннен сұң әлі тоғын да ортырлар, бәлкі тілеушілер. Әйтесі келемінен де бізге түменнен де шолтыраталар, Екатеринбургтан да қызықсыналар әліге китапларында сұрайлар. Әлі де курслар башланған шығы, енді мүрәжәғат етіп, мәшітлерден сұраушылар болды. Аларда өзлерінде шушы қысқа уақытлы курсларын ұйыштырырға тілейлер, мәшіт қысаларында. Көрімше, сіздің алдығызда әлігі китап, шушы китап бойынша татар тілін оқыталар, емі енді екісінен башылап. Нешік бейлейсіз мәрші методиканы? Әлігі китап енді ол коммуникатив технологияларға негізленіп үшленген, мұнда көбесінше келген, шушы курсларға келген кішілер, олар сөйлем тілін үйренсіндер, мұнда үшін мақсус үшленілген, емді язу, әлігі курслар кішіні язырға үйретіні көз алдында қам мақсат етіп те қоймадылар, шынки язырға үйрету ол кішіні, қойбір кішіні ғымыр бойы да язырға үйретіп, бұл мүдіріс язырға үйретіп, шыңа көре, біз мұнда енді көбісінше грамматик формуларын ең аз көлемді беріп, көбісінше мұна диалоглар, қойбір қалыплар негізінде енді кішілерге мұна әлігі диалоглар қысаларында өзлері де тағын түзіп диалогларыны, қам аларын, әлігі диалогларыны дуам итерге сөзілер тәғдім етіп, алар шушы юнәлішті сілешірге, үйренірге тиешілер деп. Марат әфенді, білгілі біз бүгін енді қазір мәктепті оқытулар тұрында сілешмей, біз башқа масштаб, башқа тәләпілер, курсларға башқа тәләпілер, енді мұна коммуникатив деп әйтілер. Максимал рәуіште оларыны эффектив үшілі үшін нәрсеге тойынып үшетірге тиешілер, методистларда, оқытушыларда? Максимал рәуіште эффектив ұл курсларыны қолдану үшін әлбетте болған тәжірибеге таянырға керек. Қазіргі уақытта мәктептер үшін де коммуникатив технологиялар білен бик яқшы дәрістер, бик яқшы методик. Мен бұл курсларда ішлеушілерге айрым дәулет тарафынан курслар ұйыштырға керек деп саным. Мәселен, Мәғарифні үстірі институтында, мәселен, университетта мы анда білгішілер бізден көп. Алар нендер курслара шабары бүлітерге тиіш, хәм аларының қолланмалары да валимнер тарафынан тишіріліп, ұқтучылар тарафынан тәкдемлер кірттілерге тиіш деп өлім. Ол әр кеші үзінше болса, ол аның нәтижелігі бейік зұр болмаз. Әлбетте, бірінші ратта мәчітлерде халыққа үгіт нәсихат тәбіріге керек. Чүнкі бүгінгі Россия законларында туған тіл ұқытуға мүмкінліклер тудырылған. Аны кішілер сайларға ғына тиішілер. Мәғариф министрлігін, Россия Мәғариф министрлігін үрнек ұқыту планлары да бар. Эчістағат туған тіл қаралған. Ләкін аны қызғанышқа қаршы Россия регионларында бітіннәй сайламайлар. Қазанда да аны сайламаған мәктеблер. Әбу біт кіші құқығын бұза, үгіт нәсихат беріп, біргіне кіші тілесе де, мәктеп ол ұқыту планын сайларға тиіш болатшақ. Ол аны тиіш, шуңа көре, атаналарының күзлерін ашарға керек, анда өт прокуратурда, қайбір директорларда құшмадылар деп әйтелер. Анды құшмай ек, закон негізінде туған тілінің мәктепті ұқытырға бітін мәктеплер, бітін мүмкенлік тудырылған, прокуратурының тілебі
Бұны балалар, атаналар үзләрі тіләп сайларға тиеш. Әтіләп сайлау үшін үгіт нәсихат керек. Тіләк бұлдыру үшін пропаганданы нық алып барға керек, деймін саным. Міне, тағын неге... Екі проблема. Нінде мүмкінліклер бар, тағын неге курсар бар. Тілеген кішілерге барға, мұның тұрда сөйлесу бізді біз рекламадан соң давам етірбіз. Татарстан Яу ғасыр каналында турыдан тұр эфирда таяны нұқтасы тапшыру. Біз дәуам етебіз. Міне, Ғамил абай, рекламаға кетір алдынан Марат әфенде айтып кетті, регионларда татар тілін өзләрі сайламылар деп айттылар. Нәрсе білен бәйледі бөлесіз мұны? Онда тіл сайлау мүмкіндігі аз, чүнкі мәселе Мәскеуден бірден бір татар мектебі бар деп аңлайм. Онсында сайлай алатырғандардыр. Әғумен алғанда көпшілік кішіге мәктепте сөйлеу мүмкіндігі де жоқ. Шуңа күрә іштимағи институтлар инде шәхесләр, әхелләр күтәрә инде. Мәсәлән, Мәскәүдә Рима Гумәрова дигән шәхес бар. Тагын бу бердәмлек оешмаларыннан бу яшьләрне әйтәсез. Марат абый төзәтмәк. Мин регионнар турында регионнар Мәскәүгә түгел. Мәсәлән, мин сезгә классик мисал китерәм. Барда районы бар, 99% татарлар яши торган район. Мәктәптә бер сәгать татар теле укытыла. Ул факультатив рәвештә. Алар 3 сәгатьлек Россия мәгариф министрлыгы тәкъдим иткән официаль укыту планын сайламаганнар. Чөнки ул вакытта кирәк булачак дәреслекләр сатып алырга, укытучылар белән тәэмин итәргә, аларның белемнәрен күтәрү эшләрен оештырырга, алар эшләрен җиңеләйткәннәр. Факультативка берни таләп юк, үлмәгән укытучы булса шул ярый. Міне, біз рекламаға кетір алған шылауға айтып кеттік. Тағын нендей мүмкінліклер бар тілеген кішілерге? Міне, бірде белгілі оңлашыла тілемелер деймек. Шылай бі, тілемеген кішіге бір нәрсе де шәтіп болмай бетінде, әгер тілек еу екен. Йок, тілемелергіне түгел, анда пропаганда да алып барылмай. Идәре органнарда ол юнәлішті әшілемелер. Чүнкі аларға кушылған. Істен. Алар істен. Бізге, нечік біздің жетекшілерге прокуратура куша, алар Анда да шулай ук эчтәге җитәкчеләр куша, халыкның аны таләп итәрлек кичи юк. Монда әлбәттә мәчетләр зур роль уйнарга мөмкин иде, халыкка үгит нәсихат биреп. Бәлки менә шуннан башлаганнар да ул Марат әфенде. Йойгел. Шуны өстәп әйтәсе килә, иң беренчедән прокуратура әйтсен, әләкем әйтсен, анда дәүләт әйтсен, иң мөһиме гаиләдән тора. Тілне үйренгенде, шуңа күрә тілне әйткенде, біз туған тіл деген әйберіні бәлкі алыштырық ана тілі деген сөзге. Чөнки анадан килә, біріншіден ғайләдән килә, һәм мұхитны булдырырға кирәк. Иң бірінші мұхит ул ғайләдә, әлбәттә. Икенче мұхит бала үсә торған жердә, мәктәптә, аралашуда. Мәсәлән, біз сәләттә, біз сәләтне татар тілі мұхит дип әйтәбез, һәм шушы мұхитны тудырабыз. Бездә махсус татар тілі дәресләре юк. Чөнки балалар аны үзләре теләп өйрәнә башкача, аралашу форматыннан. Біздің бүтін шаралар татар тілінде бара, хәм башқалар, әйдаманнар, сәлкішлер өз ара татар шараласа, хәм менә әйтик кешке шара КВН булсын, хәм һәр бер кешенең, һәр бер сәлкішнең бергә көләргә теләге туа икән, ул үзеннән үзе шушы татар телен өйрәнергә, ана телен өйрәнергә аның теләге туа. Хәм бу туган тел дигән әйберне без бар тик татарларга гына кушып әйтәбез. Безнең республикада татарлар 50% башка милләт халыклар. Хәм алар да шушы тілін үйренерге, әгер де аларның шынды мүмкінліклері бар, біздің республикада неге аны қолланмасқа, біздің ше, менім ше, шақсан менім ше, міне шынды мүмкінліктен қолланмыша, пайдаланмыша, бұл енді тігі, нешік деп айтым, татар шеткенде ғылыпы бір аз оңа келіп шыға. Әлбәттә, ғайләдә қолланырға керек, ләкин әгәр ғайләдә генә саклап булса, Казан шәһәрендә татар теле бетмәгән булыр иде. Чөнки Казан, ул Казан татарлары, авылдан килгән татарлар, алар ғайләдә бөтенесе татарча сөйләшкән, ләкин мәктәп һәм балалар бакчасы аларның балаларын рус телегә күчергән. Шуңа күрә монда бик русча әйткәндә контрмисал бар. Әгәр дә ғайләдә генә саклап булса, мәктәпсез саклап булса, Казанда татар теле бетмәс иде. Ә ул беткән. Аны бетерүче мәктәп белән балалар бакчасы. Мин аңлаган булсам, сәләт башка турында әйткән идем. Сәләт ул бит кызыксындыру. Ғайләнә дә кулланырга кирәк, әлбәттә кирәк, ләкин ғайлә генә аны хәл итә. Мәсәлән, түгел, ул беренче адым дип әйтәм. Мәсәлән, менә шушы мәктәпләрдә шушы мәсьәлә чыккач, балаларымны машинага утырттым, минем 4 балам. Киттем кино эзләргә, мультфильм, кая татарча, берсе дә юк. Менә ничек, Аллага шөкер, сәләт бар. Системалы караш булмаганда, әлбәттә, бик кыен. Әйдәгез әле, бер видеозма карап узыйк, монда бик нык татар телен өйрәнергә теләгән егетне тыңлыйк әле.
Мин Омске шахаренде туып өстім. Болашақтан татарша білмедім. Хазір өзім үйрене башладым. И рахатланып сөйлешем. Вот, мина бик ярдам итті татар жырлары. Мында Қазанда мин хазір яшим 2 ел. Мингол Вағызылы Галиевтан дәрістер вақал бойынша олам. Мина бик ашрый мында. Рахатланып сөйлешем де, жырлым да, баянда да ойным. Хәр кешенең үз юлы шулай бит, җырлар аша, аерылмагыз җир аша, татар телен өйрәнергә теләгән, Япониядан килгән, әлбәттә, шул җырлар белән үзенә татар теле җәлеп иткән, шундый башка милләт кешеләр дә бар, андый мисаллар да бар. Тагын инде мөмкинлекләр бар теләүчеләргә. Да, әйтеп үтәсе килә, менә Рафиля ханым әйтте, 10 елдан буе, 10 ел буе без Ислам институтында татар теле укытабыз дип, без дә 10 елдан артык Казан федераль университетында татар теле курслар алып барабыз. Һәм бу курсларның популяр булуы һәр ел саен активлаша. Бездә 1000-дән артык язылып татар теле укыган еллар да бар иде. Ә бу ел, мәсәлән, бездә курслар кискенне үткәрелде. 930 кеше, шәһәр кешесе бу курсларга язылып, олысы кешесе төрле-төрле милләт вәкилләре, төрле профессия вәкилләре безгә килеп, кешеләрен татар теле өйрәнделәр. Шулай ук төрле дәрәҗә, белем дәрәҗәсенә бүлеп, башлангыч дәрәҗә, дәвам итүче дәрәҗәдә төркемнәрдә татар теле укыттык. Моннан кала әле мәгълүм булганча ана теле онлайн мәктәбе бар, анда 10000-дән артык кеше шөгыльләнә. Һәм сез менә регионнарда татар теле өйрәнергә теләүчеләр бар микән дип сорауыгызга да җавап бирәсем килә. Бүгенге көндә безнең Каюм Насыри институтының 8 үзәге эшли. Һәм 8 үзәктә дә, димәк, Астанада, Бишкекта, Мәскәүдә, Екатеринбургта, Уфада, Петербургта, Пензада, Чебоксарда шәһәрләрдә татар теле курслары теләүчеләр өчен бушлай татар теле курслары оештырыла, һәм дә анда халык бик теләп татар теле өйрәнә. Һәм менә сез әйтеп үткән Юта Хисаяма, ул да җырдан татар телен яратып, килеп, өйрәнеп, гран-при алып, 2 ел магистратурада укып китеп, бүгенге көндә укуын ул Токиода, үзенең университетында аспирантура дәвам итә, һәм киләчәктә татар теле буенча профессор буларак әзерләнә. Димәк, сез әйткәнчә, әгәр дә кеше телен өйрәнергә тели икән, ул аңа мөмкинлек тә, ул аңа вакыт та таба, һәм бик теләп өйрәнә дә. Һәм шунда ук әйтәсем килә, безнең чит илдән ана теле буенча татар телен өйрәнеп, укытучыларын Казанны күрергә килгән кешеләр дә бар. Алар онлайн татар теле өйрәнәләр, Казанга гашык булалар, татар теленә гашык булалар һәм үзләренең сәяхәтләрен Казанга менә шушы даирәне, шушы укытучыларны күрер өчен ясыйлар. Инде монда әйтеп үтелде, бездә дә төрле методика эшләнгән, бүгенге көндә дә методиканы камилләштерәбез. Әлбәттә, Рафиля ханымның сүзләренә мин кушылам. Коммуникатив методика, димәк, без теләгән кешеләрне, татар телен өйрәнергә теләгән кешеләрне беренче чиратта сөйләшергә өйрәтергә тиеш. Әлия ханым, менә монда бит безнең аңлавыбызча булачак өйрәнчекләргә әле бөтенләй телне белмәгән кешеләр өчен шу курслар башланачак мәчеттә. Шулай бит, аны тәмамлагандан соң алар сезгә килә алачакмы? Алар нәрсә эшләргә тиеш? Безнең дә курслар бөтенләй белмәүче кешеләр дә бар, бөтенләй татар телен аңламаган кешеләребез дә бар. Киләләр шундыйлар да, әз генә аңлаган кешеләр дә бар, һәм инде татар телен белгән кешеләр дә бар. Һәм һәр кешенең үзенең татар телен өйрәнергә куйган максаты төрлечә. Кемдер мәктәп балалары параллель бездә өйрәнәләр, сөйләшергә өйрәнәселәре килә. Кемдер дуслары белән аралашыр өчен, ә кемнеңдер туганнары гаиләсендә татарлар бар, алар белән аралашыр өчен. Кемнеңдер җырлар өйрәнәсе килә. Кемнеңдер җырлар өйрәнәсе килә. Яш әти-әниләрнең балаларга дәрес әзерләгәндә ярдәм итәселәре килә. Бушлай. Бу курслар дәүләт программасы кысаларында инде ничә еллар, 8-нче елдан башлап дәүләт программасы кысаларында башкарыла. Дәүләт безнең татар Татарстан хөкүмәте бу курслар өчен зур акча бүлеп бирә. Мин бушлай сүзе турында әйтәсем килә. Бушлай әйбер юк дөньяда. Аны кемдер түли. Татарстан татарлары, 1,5 миллион татар, 4,5 миллион Россия татарларын татарча өйрәтәлми. Аның акчасы җитмәячәк. Бу әлбәттә күз буе өчен ниндидер курслар үткәрергә мөмкин. Бушлай әйбер белән бик кызыгырга ярамый. Я өчен меңнәгән кеше йөрмидер инде, Марат Вазыхович. Барыбыр. 5 миллионга 1,000 кеше ул күз буяу. 5 миллион белән 1,000-ни чагыштырсагыз, сезнең 8 китәр. Мин миллиметр белән санап күрсәтергә нәрсә икән. Хәзер тагын бер әйбер. Әдегез, Марат Вазыхович. Бушлай бер нәрсә дә юк дөньяда. Кемдер түли аны. Әдегез, видеозма карабыз, аннары дәвам итербез. Советлар заманында идеологиягә бик зур игътибар бирелде, шуңа күрә
милләтләрнең үсешенә нинедер киртәләр дә куелды. Әмма ләкин татар мәктәпләре бар иде. Алар инде күпләп авыл җирендә тупланган, әмма ләкин тулы канлы беренче сыйныфтан алып 10-11 сыйныфка кадәр татар телендә укыту алып барылган. Әмма ләкин Казан җирлегендә 80-нче елларда бер генә татар телле мәктәп калды күрәсең. Татар телле курслар булмаган. Әлбәттә, барлык безнең мәдәни тормышыбыз шул театр тирәсендә, татар гәҗит журналлары тирәсендә, язучылар союзы тирәсендә барган. Менә монда әлбәттә әйтеп китергә кирәк, шушы без әлегедә баягы курсларга әйләнеп кайтып, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте Телеграмда да татарский для начинающих дип исемләнгән канал булдырган. Каналга сез әлеге моны әлбәттә һәркем эзләп табырга мөмкин, һәм шушында дәресләр алырга мөмкин. Айгел, син боларны күргән идеңме әле, беләйдеңме? Әлегә юк, белгән юк идем. Шундый яңалык чыкканын белгән идем, Телеграм каналга кушылмадым да, белмәдем дә аның барлыгы турында. Менә яшьләр өчен син ничек уйлыйсың? Яшьләрне кызыксындыру өчен нинди алымнарны кулланырга кирәк? Тел заманча булырга тиеш. Шул ук мәсәлән, IT технологиясына килгәндә, көндә яңа гаджетлар уйлап табыла, көндә яңа технологиялар, менә һәм тел дә шуның белән бер темпта атларга тиеш, һәм заманча әйберләр шулай ук телгә күчергә тиеш. Фән шушы телдә үсәргә тиеш. Иң мөһиме, минемчә, һәм шуңа игътибар әйтергә кирәк. Мәсәлән, без шулай ук сәләттә төрле чараларны үткәргәндә без уйлыйбыз аның татар эквивалентын исемен нишегрәк әйтергә, нишегрәк кулланырга. Шул ук мәсәлән, санак сүзе ул сәләттә чыккан сүз, шулай ук безнең галимнәр белән, безнең остазлар белән берлектә балалар фикерләрен ишетеп, бергә менә шундый яңа терминнар уйлап табабыз һәм менә хәзерге вакытта сәләт сүзлеге өстендә эшлибез. Чөнки тел заманча булырга тиеш, тел актуаль булырга тиеш, һәм хәбәрләрне без башка чыганаклардан алып, аннары тәрҗемә итеп кенә чыгарып, бер нәрсә дә булмаячак. Без шушы мәсьәләне үзебезнең телдә яңа оригиналь яңалыклар уйлап табырга тиеш, фәндә яңа ачышлар булырга тиеш шушы телдә. Әгәр дә ул булса, ул кулланышта булса, менә гаилә телегенә, туганнар белән аралашу телегенә булып калмаса. Бер яктан караганда, әлбәттә, бик-бик сүзләр, без моны барыбыз да бик яхшы беләбез кебек. Конкрет мисалга килсәң, әле шушы курсларда яхшы гына дәвамлы да эшләп килер микән, алга таба шулай йөрер микән? Санак лабораториясы. Санак лабораториясы ул һәр атна 5 көн эшләп тора торган лаборатория. Анда сәл кешеләр үзләренең төрле уеннарын, алар әйтик, татарча уеннар уйлап табалар. Әйтик, шул ук теге Google тәрҗемәчен ул татарча тәрҗемә. Сезгә әйтергә рәхмәт. Менә Гамилә абый, менә шушы татар теле курсларын максималь рәвештә менә шундый эффектив, уңышлы булдыруда нәрсә таянып тасы булырга тиешсең фикергәчә? Мин уйлыйм, мөхит тудыру бик мөһим диеп, шул курслар гына туктап калмыйча, аларны ничектер мавыктырырга, аралаштырырга, туганлаштырырга, дуслаштырырга кирәк шуңа курсларга йөрүчеләр. Һәм шул мөхитка тагын башкалар да тырышачак, тагын курсларга киләчәк. Әлеге курсларда аның дәвамлы булсын өчен монда укытучының да роле бик зур уйный. Чөнки әгәр дә укытучы аудиторияны җәлеп итә алмаса, әлеге кеше инде ул ике дәрестән соң килмәячәк. Иң мөһиме шунысы. Сезнең фикергезчә нәрсә таныклы? Мин сәләт фикеренә кушылам. Дөрестән дә тел булырга тиеш заманча. Ул ничек тә булса, чабата белән баяннан искәрәк күтәрелергә тиеш. Чөнки хәзерге кешеләр бөтенләй башка категорияләр белән уйлыйлар. Һәм әлбәттә, бу курсларда агитация, пропаганда эше, үгет-нәсихәт эше дә алып барырга кирәк. Чөнки һәр татар кешесе үз теленең патриоты, аны яклаучы булып илгергә тиеш. Ансыз без яши алмыйбыз. Әлеге зур эш дәвамлы булсын диген теләктә. Сау булашабыз, исән-имин булыгыз.